Хәерле көн исәнмесез. Яңа гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасының тәэсиренең 100 еллыгына багышланган махсус чыгарылышы. Анда без Татарстан парламентаризмында эз калдырган, үз конституциябыз барлыкка килүгә зур өлеш керткән шәхесләр турында сөйләрбез. Аларның һәрберсенең портретлары Дәүләт Советы фойесында эленеп тора. Алар язмышы Татарстан язмышы. Иң беренче портретта Борхан Мансуров 1920 елда Тәэсир Үзәк башкарма комитетына рәис итеп билгеләнә. Сүзне аның белән таныштырудан башлыйк. Борхан Мансуров Тәэсир оешу турында декрет имзаланганнан соң Советлар съездында оешкан Үзәк башкарма комитетка рәис итеп билгеләнә. Ул чакта аның вәкаләтләре хәзерге президент белән бер дәрәҗәдә. Мансуров ул чакта 31 яшь була. Саратов губерниясендә Мулла гаиләсендә туып, шактый белем тупларга өлгергән, катламнар арасындагы тигезсезлекне бетерү турында уйланган, соңрак большевиклар сафына баскан кеше була ул. Казанга килгәнче Мәскәүдә эшче газетасын чыгара. Петроградта татар-башкорт мөселман оешмалары җитәкчесе була. Тәэсир игълан ителгәч тә беренче съездга әзерләнүдә тырышлык куя. Башланган вакытта бик зур мәсьәләләрне күтәрергә туры килә. Беренчесе аның дәүләтчелек. Аның нәрсәсе? Парламенты. Милләт, аның теле, аның гореф-гадәтләре. Аларның барысында яклау һәм саклау кирәк була. Яңа шартларда, Совет чорында ул җиңел түгел әлбәттә. 1920 еллар әле гражданнар сугышы төгәлләнергә өлгермәгән. Татарстанда 2 миллионнан артык кеше ачлыктан интегә. 1921 елның көзендә Борхан Мансуров Белоруссиядән һәм РСФСРның башка төбәкләреннән ашлык белән ярдәм итү турында килешә. Кешеләрне илнең иминрәк районнарына, Урта Азия, Сибиргә күчерүне оештыра. Бюджет акчаларына ашханәләрдә җәмәгать туклануы булдыра. Хәтта Америка администрациясеннән шактый ярдәм алуга да ирешә. Мансуровка җирлекләрдә идарә органнарын оештырырга туры килә. Ул республиканың барлык кантоннарын йөреп чыга. Крестьяннарның үтенечен шәхсән тыңлый. Замандашлары Борхан Мансуровны гади, тыйнак, һәр кешегә игътибарлы җитәкче дип искә ала. Мансуров икътисадта товар-акча мөнәсәбәтләрен урнаштыру һәм үстерү буенча эшли. Татар теленең статусын күтәрү, җитәкче вазифаларга милли кадрлар тәкъдим итү турында кайгырта. Тик ул республика белән бер ел гына идарә итәргә өлгерә. 1921 елда аны Мәскәүгә алалар. Борхан Мансуров тарихка Тәэсирнең беренче җитәкчесе булып кирип кала. Аннан соң да Тәэсир Үзәк башкарма комитеты президиумы җитәкчеләре 7 тапкыр алышына. Парламентны Рәүф Сабиров, Шәйгәрдән Шәймәрдәнов, Миңнегәрәй Әхмәтшин, Харис Моратхуҗин, Мидхәт Яһудин, Гомәр Байшуриннар җитәкләгән. Мамадыш үзәгендәге бу бинада 1920 елда Мамадыш кантоны башкарма комитеты урнаша. Аның беренче рәисе итеп Рәүф Сабиров билгеләнә. Ул кеше республика үсешендә тирән эз калдыра. Аның турында тарихи документлар хәзер музейларда саклана. Рәүф Сабиров тумышы белән Мамадыш районыннан 1921 елда Тәэсир Үзәк башкарма комитеты рәисе итеп билгеләнә. Аңа нибары 27 яшь була. Ул бит Татарстан башкарма үзәк комитеты булып иң авыр вакытта, Татарстанның ачлык вакытында килә. Менә ул вакытта чынлапта фаҗигале тормышлар, авыр. Бүгенге көндә без китап өстендә яшибез, анда бөтен документлар күренәчәк. Мамадыш кантоны булсын, бүтән кантоннар булсын, Казанның үзендә булсын, бик авыр вакытлар. 3 елдан артык ул ачлыктан интегүчеләргә ярдәм үзәк комиссиясенең рәисе дә була. Республика авылларына йөреп андагы хәл белән таныша. Күргәннәрен ачлыктан соң татар авыллары дигән китабында тасвирлый. Ачлык елларында бик күп Америкадан фонды белән связаться итеп кешегә ярдәм иткән. Әнинең сөйләүләре бар иде, допустим, шул Тарантаска утырып кайтып, авылга да, Айдар авылына да продуктлар тиеп кайтып, шул итеп кешеләргә, бала-чагаларга продуктлар аздырып әйтеп, шул итеп йөргән торган кеше булган. Ул һәр кантонда, һәр волостьта, һәр авылда татарча эшләүне кертергә куша, чөнки Татарстанның төп халкы татарлар, безнең апа-абыйларыбыз үз телләрендә сөйләшергә тиеш, үз телләрендә мөрәҗәгать итәргә тиеш дип саный. Һәм менә шушы төптән киткән татар теллелек инде зур югары даирәләргә дә барып ирешергә тиеш дип әйтә. Республика белән оста идарә итүен күреп, 1924 елда Рәүф Сабировны Мәскәүгә алалар. Архив документларында аның Ленин белән таныш булуы, эшлекле элемтәләре күп булуы билгеле. Республика мәнфәгатьләрен яклауы һәм актив булу нәтиҗәсендә булганчык елларда кулга алына һәм репрессияләнә. Рәүф Сабиров турында материаллар бүген дәүләт архивында бар. Аларны туганнары туплый. Бүгенге көндә аның эшчәнлеге турында китап языла.
1924 ел Таасырда кабат хакимият алышына. Таасыр үзәк башкарма комитеты рәисе итеп хәрби комиссар Шәйгәрдан Шәймәрданов билгеләнә. Бу чорда милли эшчәнлеккә игътибар арта. Милли кадрлар әзерләү өчен республиканың һәр җирлегендә эшче крестьяннарны укыту башлана. Тиз арада берничә уку йорты ачыла. Татар коммунистлар университеты һәм татар теленә өйрәтү буенча үзәк комиссия каршындагы курслар оеша. Шул елларда bütün нашы документлар татар телендә алып барыла башлый. Элегрәк безнең Татарстан күбрәк аграр хуҗалык булса, менә бу еллардан инде ул индустриаль аграр форматка күчеп китә. Шәйгәрдан Шәймәрданов Таасырның беренче конституциясын әзерләүдә актив катнашкан кеше. Төп финанс документны ул РСФСРның югары органнарына кертә. 1926 елда Мәскәүдә төбәкләрнең конституцияләрен беренчел өйрәнү буенча комиссия төзелә. Тик Таасырның 1926 елгы тәүге конституциясе РСФСР тарафыннан танылмый. Ул расланмаган документ булып кала. Шәйгәрдан Шәймәрданов истәлеген аның туган ягы Актаныш районында саклыйлар. Музейларда шәхси әйберләре, фотолары, туган ягы Иске Байсарда аңа һәйкәл куелган. 130 яшь тулды тууына, без инде балалар белән, мәктәп коллективлары белән, мәдәният коллективы белән бергәләп менә шу һәйкәл янында аның искә алып, аның турында тарихи мизгилләрне искә алып. Шәйгәрдан Шәймәрданов та репрессия корбаны. Аны 1939 елда хөкем итәләр. Замандашлары хәтерендә ул якты киләчәк өчен көрәшүче шәхес булып кереп кала. Аңа багышлап Сара Садыкова Шәймәрданов комиссар җырын иҗат итә. 1927 елда Таасырда яңа җитәкче билгеләнә. Миңнегәрәй Әхмәтшин. Ул бу вакытка 3 тапкыр нарком, хәзергечә әйтсәк, министр булган кеше. Кая гына эшләсә дә тәртип сала белгән. Шуңа да аны бер җирдән икенче җиргә еш күчерәләр. Миңнегәрәй Әхмәтшин республика башлыгы буларак аның икътисадын, мәдәниятен һәм мәгарифен алга таба үстерү өчен күп көч куя. Рәсми документлар бу чорда да 2 дәүләт телендә алып барыла. Ә мәдәният учреждениеләре, масса күләм мәгълүмат чаралары һәм мәгариф учреждениеләре мөстәкыйль эшли. Республиканың Мәскәүдә вәкиллеге ачыла. Ул 30 елларга кадәр эшләгән. Аның идарә итү чорында авыл хуҗалыгы өлкәсе ныгый, крестьяннар тотрыклы керем ала, үзлексез салым түли. Бу ачлыктан тернәкләнү вакыты кеше эш белән тәэмин ителә. Миңнегәрәй Әхмәтшинның туган ягы Минзәләдә музей материалларында аның турында истәлекләр бар. Документларда аның турында оештыру сәләтенә ия булган намуслы, риясыз кеше диелә. Ярчаулы шәһәрендә Минзәләдә урамнарга Миңнегәрәй Әхмәтшин исеме бирелгән. 1929 елда Таасыр үзәк башкарма комитеты рәисе итеп Харис Мурат Хуҗин билгеләнә. 34 яшьлек крестьян, элекеге солдат, эшче, үз республикасы белән идарә итәргә керешә. Бу елларда республиканың хуҗалык эшләре буенча беренче 5 еллык планы төзелә башлай. 1929 елның 15 декабрендә Таасыр үзәк башкарма комитетының 2нче сессиясендә тарихта беренче тапкыр икътисад үсешенә 5 еллык план документы кабул ителә. Индустриальләштерү чоры башлана. Эшче яшьләрнең активлыгы арта. Иң яхшы цех, иң яхшы бригада, хезмәт җитештерүчәнлеген арттырган өчен конкурслар игълан ителә. Шулай итеп эшләгән кешенең тырышлыгы күренә. Харис Мурат Хуҗин идарә иткән елларда авыл эшчеләренә ярдәм итү буенча зур эш башкарылган. 1930 елда Таасыр белән СССР арасында татар авылларын колхозлаштыру максатыннан икътисади мәдәни ярдәм турында килешү төзелә. 1932 елдан 34 елга кадәр Таасыр үзәк башкарма комитетын Мидхәт Ягудин рәислек итә. Ул оста оештыручы була. Җитештерүдә, хуҗалыкта уңышка ирешүчеләрне күреп мактап чыгышлар ясый. Алар турында газеталарга язуны сорый. Төзелешкә, колхозларга, завод-фабрикаларга шәхсән барган. Халыкның яшәү рәвешен, тормыш шартларын күргән. Үзәк башкарма комитетка төрле гозерләр белән килгән крестьяннарның һәр эшен сессияләрдә карауны таләп иткән. 1933 ел республика өчен хәл иткеч. ТЭЦ-1 беренче җылылык электростанциясе сафка баса. Аны төзүчеләр коллективы Татарстанның яңа төзелешләре дигән кызыл китапка кертелгән. 10 иң тырыш эшче, социалистик хезмәт герое дигән мактаулы исемгә лаек була. Мидхәт Яхудин идарә иткән чорда Казанда күп кенә предприятиеләр ачыла. Җирле советларның халыкара бөтен татар конкурслары оештырыла. Төрле юнәлешләрдә социалистик бәйгеләр үтә. Аларның максаты җитештерүчәнлекне арттыруга юнәлдерелгән. С чувством большой радости и гордости трудящиеся республики подвели итоги первых пятилеток. 1934 ел Таасыр үзәк башкарма комитеты рәисе итеп Гомәр Байчурин билгеләнә. Ул идарә иткән 3 ел республиканың индустриаль үсешендә, мәдәният, авыл хуҗалыгы өлкәсендә алга китеш еллары. Аның иң зур хезмәте итеп мин 1937 елда Татарстан Конституциясен кабул итә дияр идем. Проектны эшләүдә катнаша ул. Һәм менә шушы проектны бөтен союз
Советлар съездында 1936 елда Мәскәүдә үткәрелгән, шунда яклап чыгыш ясый. Татарстан Республикасы турында сөйли. Һәм истәлекләрдән күренгәнчә, анда тыңлаучыларның берсе Крупская аңа бик зур рәхмәт итә. Татарстан Республикасы шундый югары урынга күтәрелүендә сезнең өлешегез бик зур ди. 1937 елда Тасыр Советлар съезды яңа конституция кабул итә. Ул рәсми рәвештә үз көченә керә. Тасырның беренче конституциясе дип раслана. Беренче төп документ республиканың дәүләти хокукый статусын ныгыта. Республикада вәкаләтле хакимият системасы алышына, Кызылар милчеләр съездына алмашка яңа орган Татар автоном Совет Социалистик Республикасының югары советы оеша. Галидин Мөхәммәтов югары советның беренче рәисе итеп сайлана. Аның эшчәнлек чоры иң авыр сугыш елларына туры килгән. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Бөек Ватан сугышы елларында республика илнең мөһим тыл базасына әйләнә. Илнең төрле өлкәләреннән 70ләп завод-фабриканы эвакуацияләп безгә җибәрәләр. Мәскәү, Ленинград һәм башка шәһәрләрдән аларның инженер-техник белгечләре дә килә. 1942 елда эвакуацияләнгән кешеләрнең саны 300 меңгә кадәр җитә. Бу кадәр халыкны кайда урнаштырып бетерергә һәм ничек туендырырга, шул шартларда хуҗалык планнарын ничек үтәргә республика җитәкчелеге алдында әнә шундый бурычлар тора. Бу дәүләт архивындагы документлар. Тасыр югары советы президиумы рәисе Галидин Мөхәммәтовның шәхси картасы, аңа сугышчылар язган хатлар да монда саклана. Галидин Мөхәммәтов сугышка Калинин фронтына шәхсән барган. Кызыл армия көрәшчеләренә бүләкләр илтә. Аңа фронттан бик күп хатлар килә. Аның берсенә дә Дин Мөхәммәтов җавапсыз калмый. Шул чорда татар һәм рус телләрендә фронт газеталары басыла һәм популярлык казана. Махсус рәвештә фронтларга да бара ул. Анда агит коллективларда алып чыга, концертлар оештыру, лекциялар үткәрү, бик күп нәрсә эшли. Менә югары советның мин әйтер идем, менә эшчәнлегенең иң якты күрсәткеч еллары менә шушы еллар, нәкъ шушы еллар менә. Фронтка ярдәм һәм җиңүгә өлеш кертү искиткеч рәвештә чагылыш таба шушының эшчәнлегендә. Бигрәк тә инде менә минем әйткәнемчә монда шәхсенең роле, Дин Мөхәммәтовның роле бик зур. Сугыш башлангач, югары советның утырышы 1941 елның 1 июлендә була. Минем кулымда шушы утырышның протоколы. Бу утырышта төрле сораулар каралган. Иң беренчедән инде ул депутатлар сайлавын күчерү булган, җинаятьчелек белән көрәш алып барганнар һәм районнардан килгән төрле шикаятьләрне караганнар. 143 депутатның 44-е үз теләге белән фронтка китә. Алар арасында шагыйрь Муса Җәлил дә була. Аның фронттан Тасыр югары советы Галидин Мөхәммәтовка язган хатлары Россиянең сирәк документлар исемлегенә кергән. В январе 1942 года, когда он возвращался с 5-месячных курсов военных, 1942 елның январында ул 5 айлык хәрби курслардан кайтканда Казанга кирип чыга. Анда аны дуслары, шагыйрь, язучылар, җитәкчеләр каршы ала һәм очрашу оештыра. Анда Муса Җәлил курсларда язган яңа шигырьләрен укый. Шушы очрашудагы хис-кичерешләрен ул фронтка киткәч Галидин Мөхәммәтовка адресланган хатына яза. Архивларда Галидин Мөхәммәтовның РСФСР Үзәк башкарма комитеты рәисе Калининга язган хисабы да бар. Анда ул республиканың фронтка ярдәм режимына күчүен, халыкның да үз запаслары белән бүлешүен искәртә. За 12 дней декабря 1942 года 1942 елда 12 көн эчендә фронтка безнең республика халкы 100 миллион сум акча җыя. Аңа колхозник Татария дигән танк колоннасы сатып алалар. Комсомол оешмалары ярдәмгә килеп, һава флоты өчен 29 хәрби очкыч алына. Галидин Мөхәммәтов сугыштан соң икътисадны торгызу эшенә тотына. Ул һәр торак пунктны электр энергиясенә тоташтыру, сәнәгать өчен нефть чыгару һәм моның хисабына халыкның тормышын яхшырту турында хыялланган. Тик озак яши алмый. 1951 елда вафат була. 1951 елда Татар автономияле Совет Социалистик Республикасы югары советы рәисе итеп Сәлах Низамов билгеләнә. Ул 2 чакырылыш эшли. Татарстан югары советы республикада мәдәни агарту учреждениеләренең халык мәгарифе торышы, авыл халкына медицина хезмәте күрсәтү торышы һәм аны яхшырту чаралары турында социаль карарлар кабул иткән. Сталин киткәннән соң азрак йомшый башлый, дөнья йомшый башлый. Илдәге вакыйгалар да башкачарак дәвам итә. Әйтик, Хрущев чары. Ул инде менә шушы ниндидер рәвештә йомшару, җылыну дип атала менә шуны, җылыну. Ниндидер рәвештә менә шу атмосфераның җылынган чоры була. Казан ул елларда машина төзелеше химия сәнәгате үзәгенә әверелә. Самолетлар, вертолетлар чыгаралар.
Компрессорлар заводы, җылылык контроле заводы товарлары дөнья илләренә чыгарыла. 1958 елда Арксинтез төзелә башлый. Түбән Кама нефтехим заводы төзелү турында карар кабул ителә. Бу чорда Татарстан Югары Советын Камил Фәсиев җитәкли. Ул еллар татар телен саклау буенча көрәш вакыты. Парламентта ул бер генә ел рәислек итә. Аннары Россия Фәннәр академиясенең Казан бүлегендә Тел һәм әдәбият институтына директор итеп билгеләнә. Гомеренең азагына кадәр үзен туган телне өйрәнүгә багышлый. Бу күренекле кеше, чын мәгънәсендә галим, чын мәгънәсендә татар җанны, төрле урыннарга күчәргә туры килде аңарга, бәхәсләргә дә керергә туры килде аңарга. Аның тарафыннан, аңа тарафында ризасызлыклар да шактый булды. Шул исәптән Мәскәү тарафыннан да. Ләкин ул үзенең менә шушы осталыгы белән шушы ситуациялардан һәрвакыт чыга белде. 1960 елда Татарстан Югары Советынан тәҗрибәле сәясәтче, моңарчы өлкә комитетының 2-нче сәркатибе вазифасында булган Салих Батыев рәис итеп билгеләнә. Аңа 49 яшь була. Моңарчы үзен башкорт милләтеннән дип исәпләсә, яңа вазифага тәкъдим ителгәч, милләтен татар дип яздырган. В мае 1920 года Совет народных комиссаров под председательством Владимира Ильича Ленина рассмотрел проект положения об автономной Советской Татарской Республике. Ул илдә башланган сәяси репрессияләр корбаннарын реабилитацияләү эшендә актив катнаша. Аларны аклау өчен төзелгән Югары Совет комиссиясен җитәкли. Бу вазифада аңа СССР территориясендә дә үз җәзасын үтәүчеләр белән бик күп очрашулар уздырырга туры килә. Добивался, так сказать, того, чтобы было решение сделано правильно, но с другой стороны был очень деликатный. Он очень любил людей. Салих Батыев 1978 елда ТАССРның яңа конституциясен әзерләүдә оештыру эшләрен алып бара. Бу документ парламент тарихында яңа адым. Әлеге законнар җыелмасы автономияле республикаларның вәкаләтләрен арттыра. Югары Советның мөмкинлекләре дә арта. Парламентка республиканың төп законын тулысынча кабул итү һәм аңа үзгәрешләр кертү, кайбер территориаль мәсьәләләрне мөстәкыйль хәл итү хокукы бирелә. Республика РСФСР һәм СССР карамагына кертелгән мәсьәләләрне хәл итүдә катнаша башлый. Ул парламентта депутат булып сайланды безнең Татарстанның парламентында. Чыгышлар ясый торган иде. Үзенең конкрет чаралары белән телебезгә ниндидер юл ача иде. Яшәешебезгә юл ача иде. Һәм аның белән гомумән аңлашып яшәү ул күпләр өчен зур мәгънәсендә уңайлык тудырды. Казанда Салих Батыев яшәгән йортта аның истәлегенә мемориаль такта куелган. Салих Батыев республикада зур абруй казанган кеше. Аның оештыру осталыгы кеше белән мөгаләмәсе ихтирам уята. 23 ел Татарстан Югары Советын җитәкли, үз теләге белән эштән китү турында гариза яза. 1983 елда аны Әнвәр Баһаветдинов алыштыра. Эшләгән еллары турында Әнвәр Баһаветдинов китап язган. Ул үзем һәм шур дип атала. Монда гади тел белән язылган кызыклы мәгълүматлар бар. Әйтик, 1964 елда республикага Никита Сергеевич Хрущев килә. Ул вакыттагы аны каршы алуга әзерлек эшләре һәм шушы сәфәр биргән нәтиҗә турында тасвирлана. 1963 елда ТАССРда 64 миллион 6 мең тонна нефть чыгарыла. Бу бөтен Советлар Союзы икътисады өчен зур казаныш. Шуңа да ил җитәкчеләренең игътибары республикага юнәлә. Чагыштыру өчен 1956 елда 18 миллион тонна нефть чыгарылса, 1965 елда 76 миллион ярым тоннага җиткән. Авыл тормышы уңайланмый. Халык өйләрен утын ягып җылыта, газ кертелми, урамнар яктыртылмый. Халыкның хәле турында депутатлар районнан районга йөреп белешкән. Бу очрашулар уңай чишелеш табайды дип яза үз китабында Әнвәр Баһаветдинов. 80нче елларда парламент сессияләре елга 2 тапкыр гына уза. Кварталга 1 тапкыр президиум җыела. Анда хуҗалык планнарын үтәү, халыкны икмәк, су, җылылык белән тәэмин итү кебек мәсьәләләр карала. 3 елдан соң Әнвәр Баһаветдинов эштән китә. Аның урынына Шамил Мостаев билгеләнә. Шамил Мостаев чыгышы белән Буа районыннан. Буа ветеринар техникумын тәмамлый. Марс колхозында ветеринар булып эшли. Районның авыл хуҗалыгы идарәсендә инструктор хезмәтен үти. Армия сафларында була. Шуннан соң партия югары мәктәбенә укырга керә. 1969 елдан башлап 84 елга кадәр 15 ел дәвамында ул Татарстанның финанс министры булып тора. Аннан соң гына Татарстан Югары Советы президиумын җитәкли. Шамил Мостаев эшчәнлегенә караган документлар аның шәхси әйберләре Буаның туган якны өйрәнү музеенда саклана. Сәгате, аның авторучкасы, аның дипломаты, папахасы. Партия билетлары, депутат кенәгәсе. Газетларда аның турында чыккан мәкаләләр. Шамил Мостаев тәҗрибәле финансист. 2 ел республика профсоюзлары оешмасын җитәкләп, халык белән шактый эшләгән кеше. Югары Совет рәисе итеп нәкъ шул чорда билгеләнә. Бу соллы тәҗрибә кануннар язганда әлбәттә ярап куя.
Әгәр дә безнең менә шушы берничә парламентыбыз барлыкка килгән икән, монда аның хезмәте дә шактый күп. Бу күп партиялы парламент иде. Бу чын мәгънәсендә менә аңлашып һәм бәхәсләшеп яши торган парламент иде. Монда Мостаевның әлбәттә утырган урыны кыска гына булган булса да, эшләгән эше шактый. 1990 елда Югары Совет Президиумын Минтимер Шәймиев җитәкли. Бу үзгәртеп кору юллары. Ул чактагы депутатлыкка кандидатларның күбесе Татарстанга союздаш республика хокукы бирү таләбе белән чыккан. Яңа дәрәҗәдә яңа мөмкинлекләр ачылуын алар аңлаган. Тәэсир Югары Советының 12нче чакырылышы республиканың киләчәген хәл иткән. Дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итә. 5 проект арасыннан берне сайлап алырга туры килә. Төрле фикерне алга сөргән партияләрнең депутат төркемнәрен килештерүдә Минтимер Шәймиевның зирәклеге, абруе ярдәм итә. 1991 елда Татарстанда президентлык институты гамәлгә керә. Хәзер республикадагы иң югары вәкаләт Югары Совет Президиумы рәисеннән президент кулына күчә. 1991 елның 12 июнендә гомум халык сайлаулары нигезендә республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев сайлана. Когда первые 5 лет президентства прошло, меня вы спросили, значит, какой вы считаете наибольшей удачей или победой за первый срок президентства? Я тогда сказал, у людей посветлели лица, поверили, что мои слова сказаны тогда. 1991 елда Татарстан Югары Советы рәисе вазифасына сайлаулар була. Президиум рәисе итеп президент тәкъдиме белән Фәрит Мөхәммәтшин кандидатурасы тәкъдим ителә. Аны 125 депутат хуплап тавыш биргән. Татарстан өчен тагын бер мөһим вакыйга 1992 елның 6 ноябрендә кабул ителгән конституция. Республиканың төп законнар җыелмасы Россиянекеннән дә алданрак булдырыла. Приняли же конституцию Татарстана раньше, чем конституция Российской Федерации. Постарались, чтобы соответствовали мировому уровню, я имею в виду международному праву. Это был очень важный момент. Он и сегодня такой, что отвечает на многие вызовы. На многие вызовы. Я здесь хотел поблагодарить всех членов Конституционной комиссии того периода. И надо сказать, что мы с ними не теряем связь. 1994 елдан алып Россия белән Татарстан арасындагы мөнәсәбәтләр Борис Ельцин белән Минтимер Шәймиев имзалаган шартнамә нигезендә тормышка ашырыла башлый. Бу документ федераль үзәк белән хезмәттәшлекне яңа баскычка күтәрә һәм еллар узгач иң дөрес юл булуын күрсәтә. Республикада тынычлык, милләтара, конфессия дуслык, төрле тармакларда икътисад, мәдәният, социаль өлкәдә күп кенә хәл иткеч проектлар тормышка аша башлый. Алар кайчак рәсми кануннардан бигрәк тормыш кануннарына таянып эшләнә. Шундыйларның берсе тузган торак һәм республиканы газлаштыру программасы. 1994 елда парламент Югары Совет булудан туктый. Дәүләт советы итеп үзгәртелә. Депутатлар парламент рәисе итеп Василий Лихачевны сайлый. Фәрит Мөхәммәтшин премьер-министр итеп билгеләнә. Депутатский корпус внимательно следит за развитием политической, социально-экономической ситуации в республике и за ее пределами, и депутаты выходят на новый уровень своей деятельности. Василий Лихачев дәүләт суверенитеты турында декларация текстын төзүдә, аны кабул итүдә актив катнаша. 1992 елның мартында узган гомум халык референдумында һәм яңа конституция кабул итүдә дә зур эш башкара. Аның җитәкчелегендәге парламент делегациясе чит илләрдә парламент тәҗрибәсен өйрәнә башлый. Лихачев чорында дәүләт советы белән Россия төбәкләре парламентлары арасында 14 килешү төзелә, 68 канун кабул ителә. Аларның һәрберсе әһәмиятле, чөнки ул чорда яңа конституция буенча тормыш кагыйдәләре билгеләнгән. Ул чакта һәр канунны кабул иткәндә бәхәс туа. Парламент рәисенә бу вазифада җиңел булмый. Василий Лихачев Татарстанда конституция суды, кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил институтын оештыруны башлап йөри. 1998 елда Василий Лихачев президент Борис Ельцин указы белән Европа берләшмәләрендә Россия вәкиле итеп билгеләнә. 1998 елда Татарстан дәүләт советын кабат Фәрит Мөхәммәтшин җитәкли башлый. Татарстан дәүләт советы депутатлары аны икенче тапкыр парламент рәисе итеп сайлый. Ул бүген 30 елга якын бу вазифада. Фәрит Мөхәммәтшин җәмгыять үсешенең демократик юлын хуплаучы, республиканың һәм аның гражданнарының мәнфәгатьләрен тотрыклы яклаучы сәясәтче, федераль үзәк белән ике яклы хезмәттәшлекне киңәйтүдә актив диалог алып бара. Татарстан алдындагы катлаулы икътисади һәм социаль бурычлар комплексын хәл итүдә актив катнаша. Возглавляю парламент, с некоторым перерывом работал в правительстве и министром, и заместителем председателя Совета министров, и председателем правительства Республики Татарстан. У меня есть возможность сравнить, жизненный опыт достаточно набрался уже приличный. Я могу сказать, что это очень сложная работа с людьми.
Фәрит Мөхәммәтшинның һөнәри осталыгы бүгенге күп партияле парламент белән идарә итү. Аның илдә абруе зур. Сүзенә колак салалар. 2020 елда Владимир Путин тәкъдиме белән ил конституциясенә төзәтмәләр кертү буенча эшче төркем составында Фәрит Мөхәммәтшинның булуы шул турыда сөйли. Бүген Татарстан дәүләт советы белән Россиянең төрле төбәкләре парламентлар арасында 400-гә якын килешү бар. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Россия закон чыгаручылар советы президиумы составына керә. 2001 елдан алып Европаның җирле һәм төбәк хакимиятләре конгрессында Россия делегациясе вәкиле, Идел буе закон чыгаручылар берлеге координаторы, Россия президенты каршындагы җирле үзидарәләр берлеге әгъзасы. Аның күп еллык хезмәт тәҗрибәсе, белеме, фикерләре Татарстанның яңа тарихында милләтара мөнәсәбәтләрне җайлауда, парламентаризм үсешендә ирешелгән югарылыкны тотарга ярдәм итә. Тормыш өчен уңайлы шартлар, иҗтимагый, сәяси тотрыклылык, милләтара дуслык, икътисад һәм инновацион үсеш, күп санлы социаль программалар, татар халкының рухи мирасын саклау, 100 еллык үткән елның нәтиҗәләре шулардан гыйбарәт. Татарстанның һәр казанышы үзәгендә аның җитәкчеләренең таланты һәм хезмәт сөючәнлеге ярылып ята. Безнең программабыз ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз.